Хәзрәт, ассаламу алейкум, хәерле көн. Бүген сезнең белән гаиләдә көч куллану дигән темага сөйләшәсебез килә. Диндә бу турыда ни әйтелә? Гаиләдә кул күтәрүгә карата әйтелгән сүзләр бармы? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шуннан да әйткәнемчә, менә безнең инде халкыбыз арасында гаиләдә кул күтәрү дигән нәрсә, бигрәк тә менә безнең халкыбызда, күрше менә рус халыкларында кул күтәрү дигән нәрсә бар. Ул безгә таныш әйбер. Коръәндә кул күтәрү турында сүзләр бар гаиләдә. Коръәндә булай дип әйтелә: әгәр дә сезнең хатыннарыгыз ачык фәхешлек яки бузыклык кылсалар, ягъни сезнең сүзегезне тыңламасалар, бу очракта аларны тәрбияләгез диелә Коръән-и Кәримдә. Тәрбия чарасы алып барыла ничек? Тәрбия чарасы башта үгет-насихат белән алып барыла. Аннан соң инде, әгәр дә тыңламыйлар икән, аларның белән йокламыйсың һәм өченче этап булай да инде сүзегезне тыңламасалар, бу очракта Коръәндә әйтелә: "Фадрибухунна", сугыгыз аларга диелә. Ләкин монда әлбәттә инде аңлату кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шушы сугу турында: "Сугыгыз ди, дарбан гайра мубаррах". Сугыгыз шундый сугу белән ис калдырмасын ди. Ягъни синяк калырга, сынган, кара янган яки канаган җирләр булырга тиеш түгел ди. Димәк, бу сугу инде бик әкрен генә башкарылырга тиеш, бары тик тәрбия йөзеннән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе бер вакытта, бер качанда хатыннарына кул күтәрмәгән. Шуңа күрә Коръәндәге бу рөхсәт ул норма яки кагыйдә буларак алынмый. Бу инде бик киеренке булганда һәм бик тә кискен очракларда кулланыла торган әйбер. Һәм моны ничек аңларга кирәк? Димәк, авырттырмаслык сугыгыз дигәч, ачу килгәндә сугырга ярамый. Чөнки ачуың килгәндә суксаң, ул авырттырмаслык булмый инде ул. Монда инде берәр зыян китерергә мөмкин. Әгәр дә инде кешенең ачуы килмәсә, ир кешенең сугуның да әһәмияте калмый. Ул инде башка чаралар эзләячәк. Димәк, монда сугу үзеннән үзе юкка чыга. Әгәр шушы кагыйдәне караса. Шулай ук монда күрергә кирәк, карарга кирәк ир кешенең хатынына нәрсәгә сукканын. Монда әйтелә, хатын-кыз ачык ниндидер фәхешлек кылса ди. Монда булырга мөмкин хыянат итү, монда булырга мөмкин сүз тыңламау, ирне иритмәү, шулай бит. Бар хатын-кызның шундый хылыклысы ирне чыгырыннан чыгара торган, тик торганда. Бик каты кычкырышырга яратучы, бик каты телен ызынайтырга яратучы. Ир кеше бит ул гадәттә кычкырышырга яратмый. Ир кеше ярата тынычлык. Ир кешенең максаты идә тыныч булу дигән сүз. Әгәр идә тыныч булмаса, ул бу тынычлыкны урнаштырырга тырыша. Ир кешенең инде иң әйтик зәгыйфь урыны, иң йомшак урыны бу аның авторитеты, аның ирлеге. Менә шушы авторитетка, ирлеккә әгәр дә хатын-кыз кагыла башласа, бу вакытта ир кеше түзә алмый. Ул инде бу хәлне төзәтергә тырыша. Менә Регина Тодоренко әйтте бит әле, телевизордан шулай бит аның сүзе булды. Менә инде ирләр хатыннарын кыйныйлар, бу хатыннар үзләре сорасыннар әле, нәрсәгә кыйный икән аны ирем дип. Сез аның белән килешәсезме? Мин аның белән килешәм, ул бик акыллы сүз әйтте. Әлбәттә, ул бик акыллы сүз әйтте. Моны кеше аңламады гына. Чыннан да сорарга кирәк. Ир кеше суккан икән, кем сорарга кирәк? Кадерлем, син миңа нәрсәгә суктың дип. Аның сәбәбе бардыр бәлки. Монда бит теге хатын-кыз ничек уйлый? Сукты икән, бу хайван, бу җанвар ди. Ләкин ул сорасын, ник суктың миңа дип. Аның сәбәбе бар, мин сезгә аңлатам. Ир кеше ул җанварда, хайванда түгел. Ул хатын-кызга иләнгән икән, аны күтәреп йөрергә, аны кадерләргә һәм аны яратырга иләнгән ул. Ләкин кайсы чорда үзгәрде соң менә бу хәл? Бу хәл үзгәрде хатын-кыз үзен хатын-кыз итеп тыюдан туктагач. Ягъни хатын-кыз игә килеп кергәннән соң үзен йомшак, иркә һәм ләки яклауга, саклауга хаклы зат икәнен онытты. Хатын-кыз да каршы җавап бирә башласа, үзен ир итеп тыйган була. Ир кешегә каршы дәшүе белән үзен ул ир итеп куя һәм ир кеше дә инде бу хатын-кызны ир итеп күрә башлый. Күз алдында аны. Һәм ахыр чиктә дә бу проблеманы ул ирләрчә хәл итә башлый. Шуңа күрә кул күтәрергә мәҗбүр була. Менә шуның сәбәбе шунда. Мин монда әйтмим, ир кеше хаклы дип, сез мине дөрес аңлагыз инхар. Ләкин хатын-кыз да ир кешенең хәлен аңларга тиеш. Ягъни ир кешене бу дәрәҗәгә җиткезергә ярамый. Шуңа күрә мин үзем теге гел әйтәм. Әйтәм хатын-кызларга, әгәр дә ирегезгә нәрсәдер әйтәсегез килсә, әйтегез.
Ләкин карап торыгыз аның реакциясына. Әгәр дә сизәсез икән аның чыгарыннан чыга башлаганын, туктагыз. Бу торымыз була. Икенче, ирләргә биргән киңәшем нинди бу очракта? Мин әйтәм, ирләр, хатыннарыгызга бер вакытта да кул күтәрмәгез, мин әйтәм. Ләкин сез үзегезне шулай тотырга тиеш, шундый караш белән карый белергә тиеш. Хатыныгыз чыгырдан чыгара башлый икән, инде чамасын оныта башлый икән, сез шулай торып карагыз яки үзегезне шулай тотыгыз, хатын-кыз аңларга тиеш. Әгәр дә хәзер мин туктамасам, бу миңа сугачак дип. Әгәр дә гаиләдә ир кеше холыксыз булып, тормыш иптәшенә, балаларына кул күтәрә икән, бу очракта хатын-кыз нәрсә эшләргә тиеш? Бу очракта менә шуның турында әйтмәкче идем. Була холыксыз ирләр, мәсәлән, сәбәпсезгә хатын-кызларына бәйләнәләр. Башта алар сукмыйлар, башта алар бәйләнергә сәбәп табалар. Бу нишләп болай, бу нишләп тегеләй дип инде һәм башкасы, һәм шуның анасыннан килеп чыга инде кычкырышудан сугу. Шуңа күрә беренчедән ирләргә әйтелә, киң күңелле булыгыз диелә. Ягъни вакытияккә игътибар итмәскә кушыла хатын-кызларга карата. Шулай ук хатын-кызларның әйткән сүзләрен яки кайбер хылык фигыльләрен гафу итәргә куша Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Икенче бер хадисендә ул әйтә, хатын-кызларның бар сез аңлый алмый торган яклары, ди, хатын-кызлыгы дип әйтик, логикага буйсынмый торган аларның теге тәртипләре. Менә бу очракта ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, үзгәртергә тырышмагыз аларны ди. Инде әгәр дә ир кеше моны кабул итә алмый икән, хатын-кызны сындырырга, бөгәргә, халкын үзгәртергә тырыша, кыйный икән, бик җәберли икән, бу очракта хатын-кыз мөрәҗәгать итә ала үзенең туганнарына һәм зарлана. Яки ир кешенең туганнарына мөрәҗәгать итә ала, зарлана. Ирем шулай дип. Әгәр алар да бу мәсьәләне үзгәртә алмасалар, бу очракта хатын-кызга аерылырга рөхсәт ителә. Моның өчен ул бара казыйга мөрәҗәгать итә. Казый инде шушы нәтиҗәләргә карап, аннан соң хатын-кызны аера. Чөнки әгәр дә хатын-кызга берәр инде зыян килсә, яки куркыныч янаса, ул һичшиксез шушы иреннән аерылырга мөмкин. Өйләнгән вакытта, кияүгә чыккан вакытта менә бу хылыкны да карарга кирәк. Ир кешенең андый хылкы юк микән? Ир кеше кызмый итеп кызы торган микән, юк микән? Менә шуларны да исәпкә алырга кирәк. Еш кына бит ул кияүгә чыкканда, өйләнгәндә андай берләрне күрмисең. Монда проблема нәрсәдә? Син үзең сайлыйсың үзеңә ир һәм егет сайлый үзенә кыз. Бу нигездә дөрес әйбер түгел. Кызга сайларга тиеш ирне әтисе яки ир туганы. Ул күрә монда әйберне. Ул бер генә сөйләшеп карый да егет белән, тел төбен тотып карый да шулай бит, сөйләшүдән, утыруларыннан, җавап бирүләреннән шундый нәтиҗә ясый ул. Кыз балага нәрсә аңа? Прикольный булсын иң мөһиме, шулай бит. Менә шуңа күрә ул инде үзе шулай кияүгә чыкса, шундый нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Нурулла хәзрәт, менә шушы гаиләдә кыйналып, ирләре тарафыннан җәбер зулым күреп яшәүче хатын-кызлар мәчеткә мөрәҗәгать итә аламы? Мөрәҗәгать итә алалар да һәм итәләр дә. Килеп зарланалар, хәлләрен сөйлиләр. Ләкин бу очракта икесен дә чакырырга кирәк. Бер вакытта да бер генә якны тыңларга ярамый. Икесен утыртып сөйләштерә башласаң, атта да тәртәдә дә сәбәп бар икән килеп чыганнан соң. Күреп аласың, икесе дә гаепле икән булар монда. Һәм икесенә дә киңәш бирергә туры килә. Чөнки димәк ир кеше кул күтәргән икән, әйтәм бит, ул 99% очракта аның сәбәбе була. Әгәр дә хатын-кыз инде хылкы белән эшләгән икән шулай бит, аның да сәбәбе була. Димәк, ир кеше дә кайчандыр игътибарын югалтып җибәргән анда, яки үзен дөрес тотмый башлаган гаиләдә. Шуңа күрә икесен дә утыртып сөйләшмичә монда ачыклап булмый. Ләкин мондай очраклар күп килеп зарланалар. Ләкин инде кул күтәрелгән икән хатын-кызга, араларда инде нәрсәдер эзелгән була, сынган була. Ягъни элеккеге мөнәсәбәтне кайтарып булмый, бу очракта бик авыр. Хатын-кыз оныта алмый ир кешенең кул күтәргәнен, ир кеше дә инде хатынына кул күтәргәч, аны элеккеге кебек теге нәфис ярату белән, шулай теге иркәләү белән инде ярата алмый ул аны. Менә хатын-кызларда әгәр дә бер тапкыр кыйналса, дип әйтегендәйме, яисә балаларга карата кул күтәрсә, моңа ир кешегә тагын бер русчалатып әйтсәк, шанс бирергә кирәкме? Беренчедән, димәк, ир кеше кул күтәргән икән, димәк, аның соңгы чиге кул күтәрү. Мәсәлән, кычкырыша да, кайбер кешеләр бит кычкырыша башлагач, ямьсез сүз әйтә башлагач туктыйлар куркып. Димәк, буларның инде андый куркулары юк, буларның куркуы хәзер суга башлагачтан гына килеп җитә. Шуңа күрә дә сугуга барып җиткәннәр икән, димәк, икенче кычкырышуда шулай ук бик зур шанслары бар, шулай ук сугуга барып җитәргә. Һәм кызганычка каршы, хатын-кызда да шундый рефлекс барлыкка килә, сукканнан соң гына туктый башлый кычкырышудан. Элек, мәсәлән, ир кешенең бер карашы җиткән булса аңа, соңрак сүзе җиткән булса, соңрак кычкыруы җиткән булса, хәзер сугу гына җитә инде аңа. Аның да тормозы шул булырга мөмкин. Элеккеге кебек инде ул планканы күтәрә.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şunda bir hadisi var. Yaxşı xатын nişliydi. Менә yaxşı xatındı, irinin keyfi tişkenen күрсә, ире кайтып керә эштән, кәефсез. Нинди сәбәп белән бер Аллаһына белә, шулай бит инде. Хатын кызның гаебе дә юктыр бу очракта. Чөнки кайтып кергән бит ул кәефсез, сөйләшми никтер. Ирегез белән сөйләшмәгез диелә бу очракта. Ни хәлең бар? Кайттыңмы, ашыйсыңмы? Сүз әйтмә, ашыкма. Сөйләшмә. Әгәр дә бу хәл белән шулай дәвам итә икән, хатын кыз килсен дә ире янына, алдына тезләнсен дә, утырсын да әйтсен ди. Кадерлем, синең кәефең юк. Шушы кәефең булмауда минем гаебем бармы? Әгәр минем гаебем булса, син мине зинһар гафу ит дип. Менә яхшы хатын шулай дип әйтерди. Бу сүзләрдән соң бу хатын кызга кул күтәрәсе, яки кычкырасы, яки янда берәр нәрсә эшлисе киләме? Бу очракта ир кешенең күңелендә гаиб хисе туа. Ул әйтә, кара чыннан да мин бит кара янып йөрим, кәефсезләнеп йөрим, хатынымны бу борчый икән. Нәрсә ди ир кеше? Юк, кадерлем. Синең гаебең юк. Дөрес аңлагыз, ир кешене якламыйм. Ләкин бу мәсьәләне аны булдырмый калырга мөмкин. Яки булса да төзәтергә мөмкин, әгәр дөрес итеп эш алып барсаң. Онытмаска кирәк, хатын кызның көче йомшаклыкта, куркытуда, янауда, сугуда түгел. Ир кешенең көче аның авторитетта, ягъни аның дәрәҗәсе, ирлек дәрәҗәсе бар. Менә шушыларны син сакласаң бер-береңдә, кул күтәрүгә барып җитмәячәк. Куркып торучы хатын-кызларга сез нәрсә киңәш итәр идегез? Мин киңәш итәр идем, белгән кеше белән киңәшләшергә. Гаиләдә кыйналып яшәгән очракта моны бөтен кешегә сөйләүнең файдасы юк. Ни өчен? Чөнки кеше сиңа ярдәм итмәячәк, әмма синең хәлеңне тыңлап, үзенә ял алачак. Кеше тыңларга ярата гаибәт. Шуңа күрә ул сине тыңлый да, күңеленә ял ала, кай вакытта куанып та куя, әйбәт булган шул кирәк дип инде. Шуңа күрә белгән кешегә киңәш итәргә, белгән кеше белән. Әгәр дә дини гаилә икән, менә муллалар белән, имамнар белән киңәшләшергә була, психологлар белән киңәшләшергә була. Менә шушы киңәшләшү кирәк һәм шулай киңәшләшергә кирәк. Беренче чиратта ирнең туганнары белән алар аңа тәэсир итсен өчен матур итеп, әлбәттә инде теге язарланып түгел, киңәшләшү йөзендә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, хатын-кызлар ди, алар сезнең кулыгызга бирелгән әманәт. Чөнки сез аны ди әтисеннән алдыгыз менә хәзер. Әтисе аны чәчәк кебек үстергән, шулай бит кадерләп, хөрмәтләп. Һәм хәзер сиңа тапшырган. Син аны хәзер шулай ук дәвам итәргә тиеш. Бөтен нәрсә үзеңнән башлана. Менә ир кеше дә суга икән, ул шулай ук сәбәпне эзләсен үзеннән. Хатын-кыз сугыла икән, ул сәбәпне эзләсен үзеннән. Менә шулай иткәндә төзәтергә була. Әгәр дә ир кеше сукканда сәбәпне эзләсә хатын-кыздан, ир кеше кыйный мине дип хатын-кыз эзләсә сәбәпне ир кешедән, алар бер вакытта да бу хәлне төзәтә алмаячаклар. Чөнки алар үзләрен түгел кешене гаип итеп сизәләр. Берни дә үзгәрмәсә һәм гаилә аерылышырга уйлый икән, бу очракта дин бер якны да яклап чыкмый, шулай бит? Аерылган очракта мине аер әле дип, минем аерыласым килә дип беренче булып сүзне әйтә хатын-кыз. Ирләр бу эшне нинди гаилә авыр яшәсәләр дә гаиләдә, хәтта ир кешенең аны читтә башка хатыны булса да, ул бер вакытта да аерылам дип беренче сүз чыгармый. Беренче моны хатын-кыз әйтә. Шуңа күрә хатын-кызның кулына аерылу көче бирелмәгән. Ягъни ул үзе мин аерылам дип чыгып китә алмый. Ләкин ул казыйга бара ала. Менә казый инде аларны аерырга мөмкин, шулай ук билгеле бер сәбәпләр белән. Бу сәбәпкә нәрсә керә? Бу сәбәпкә керә ир кешенең акылсыз булуы, ир кешенең җинси яктан көчсез булуы һәм ир кешенең хатынны кыйнавы. Ләкин кыйнавы шулай итеп, ир кешегә, хатын-кызга зыян килә. Хатын-кыз кыйрсытылып, кимсетелә, ягъни үзенең кешелек дәрәҗәсен югалта хәтта. Шундый гаиләдә шундый хәлләр бар. Ягъни хатын-кыз үзен хатын-кыз буларак түгел, хәтта кеше буларак та үзен инде хис итми башлый. Шулай булганда, әлбәттә, казый моны күрә һәм инде бу гаиләдән аерырга мөмкин. Гаилә тормышы кыра икән кешеләр, уйларга кирәк. Ир кеше уйларга тиеш. Бу хатын-кызны бәхетле итәр өчен мин нәрсә эшли алам дип. Хатын-кыз әйтергә тиеш, уйларга тиеш. Бу ир кешене бәхетле итәр өчен мин нәрсә эшли алам дип. Менә шушылай яшәгәндә бернинди низахка да, кул күтәрүгә дә урын булмаячак. Нурулла хәзрәт, бик зур рәхмәт сезгә. Шушындый кызыклы әңгәмәгез өчен. Алла рәхмәтләре булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.